Тәфтиләү Габдулла Тукай сүзләренә язылган озын татар халык җыры. Тукайда бу җырның сүзләре иң беренче чиратта аның Өзелгән өмид шигырьләрендә очрый. Әлеге шигырьләрендә шагыйрь үзенең әнисен бик иртә югалту сәбәпле ятим язмышы турында сөйли. Как он рано лишился своей матери. Тукайның бөтен кайгысы ана образы белән бәйле. Связаны с образом матери. Шигырьнең ахырында шундый сүзләр дә бар. Бар күңелләрдән җылы, йомшак синең каберең ташы. Слезы наворачиваются, когда слушаешь эти стихи. Әлеге шигырьләрне тыңлаганда күздән яшьләр килә. Халык арасында әлеге җыр күптән йөргән. Әмма Тукай сүзләре белән әлеге җыр яңа сулыш алды. Һәм бүгенге көнгә кадәр ул Тукай сүзләре белән яши. Әлеге җырның сүзләрен тыңлыйк. Әй мөкаддәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз. Син сынасың, мин сүнәмен, айрылабыз ахрысы. Очты дөнья читлегеннән тарсынып күңелем кышы. Шат яратса да җиһанга, ят яраткан Раббысы. Послушаем эту песню. Җырны тыңлыйк. Еще раз. Әлеге җырда күпме сагыш һәм кайгы барлыгын тагын бер тапкыр ишетегез. Мы не плачем, слушая эту песню. Әмма без еларга теләмәсәк тә, күзләрдән яшьләр үзеннән үзе чыга. Чөнки бу җырда моң һәм сагыш тойгысы бик көчле. Чувство печали, чувство тоски.
яратса да җиһанга ят яраткан Рахмет. Огромное спасибо. Тукайга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Рахмет сиңа, Тукай. Потому что без родного Чөнки туган телсез человек кеше тормышының нигезе лишен әби-бабайлар белән бәйләнеше булмас иде. связи с предками. Без колыбельных Бишек җырларыннан башка совсем кеше бөтенләй башкача үсәр иде. ему нужна и мама, Кешегә әнисе һәм якын кешеләре кирәк. составляют Чөнки алар аның тормышының мәгънәсе. мили мыңнар национальные мелодии. Тоже нужны человеку. Милли моңнар да кешегә бик кирәк. Чөнки алардан башка безнең тормышыбызга нидер җитми. Они нас питают изнутри. И, конечно же, человеку Кешегә шулай ук туган җире кирәк. Туган җире кирәк. Родной край Татарстан. Туган җирем минем Татарстан. Татарстан. Так будет Нәкъ шул җыр белән безнең проектыбыз төгәлләнәчәк. Как Тукай так смог угадать? Ничек шулай бөтен кешегә туган тел, әни, туган җир кадерле булганын Тукай кайдан белә алган? Родная сторона. Барысы да кешегә якын булырга тиеш. Наверное, есть главное. Бу кеше яшәешенең төп гармонияседер. Хотелось бы задать вам вопрос. А как вы понимаете это родное? Менә сезгә бер сорау бирәсем килә. Ә сез менә бу җырда шул якынлыкны ничек сизәсез? Һәм нәрсә ул моң сезнең өчен? Я согласен со всем, что Мин сез санап киткән бар әйберләр белән дә килешәм. моңа это внутреннее состояние Моң человека, я думаю. ул кешенең эчке халәтедер дип уйлыйм. По радио слушали сначала стихотворение, Без кичкенәдән әлеге җырларны радиодан ишетеп үстек, мәктәптә өйрәндек. про эту песню. и Мин бу җырны тыңларга һәм башкарырга бик яратам. слушать. Сиңа һәм кешеләргә тормышта бу җыр кирәкме? Песня. Конечно, Әлбәттә кирәк. и мы еще Һәм без бу җырны үзебезнең балаларыбызга да өйрәтергә тырышабыз. Как это правильно, когда есть что передать. И это народное наследие Калдырырга мирас булганда ничек яхшы. поколения. Халкыбызның мирасы бездән балаларга һәм оныкларга тапшырылырга тиеш. Тогда, наверное, Шул очракта тормыш тукталып калмас һәм алга таба дәвам итәр. да, она может быть разной, Халкыбызның мирасы безне әби-бабалар чорын киләсе буыннар белән ялгаучы бер чылбыр булып тора.